Арайындашларыбызның тагын башы тұрған мәсьәлә ул мөлкәтнең саклыгы. Бигрәк тә менә бу соңгы елларда интернет белән бәйле мошенничество дигән бер килеп чыгу инде үзебезнең район кешеләренә зур гына зыяннар салды дип әйтергә кирәк. Соңгы атнада булган хәбәр генә бер кешенең 250 мең битәр рәкымда карый чалышмасам 250 мең белән кредиты юкка чыкты. Шундыйрак ситуациялар кабатланмасын өчен, булмасын өчен нинди профилактик эшләр белән шөгыльләнергә кирәк, нинди моментларга игътибарны юнәлтергә кирәк. Моның турында инде безнең Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгының Актаныш районы буенча бүлеге штаб җитәкчесе Нурия Заршат кызы Салахова аңлатып китәр. Эшләр министрлыгының Актаныш районы буенча бүлегендә дистанцион рәвештә кылынган 19 җинаять эшләре. Гомуми Актаныш халкы күргән зыян, материаль зыян 2 миллион сумнан артты. Дистанцион рәвештә кылынган бит без телефон һәм интернет ярдәмендә кылынган җинаятларны атыйбыз. Бу очракта инде җинаятчы үзенең корбаны белән бер күз карашып сөйләшми, телефон яки интернет аша гына аралаша. Бу очракта инде интернетта социаль челтәрләр аккаунтлары, Instagram, ВКонтакте социаль челтәрләре кулланыла. Корбан булган кешеләрнең социаль статусына һәм яшенә килгәндә, 1-2 ел элек инде социаль мошенничестволардан күбрәк олы яшьтәге кешеләр зыян күрсә, әлеге көндә инде корбаннарның яше 20 яшьтән 70 яшькә хәтле теркәлде. Социаль статуска килгәндә, бу җинаятлардан корбан булып, укыган, высшее образованиелы, эшләре булган, индивидуальный предприниматель, бухгалтер булып эшләгән кешеләр зыян күрде. Әйтәсе килә бит инде, алар банковский карталар белән дә куллана беләләр, счетларның да ничек ачылганын тәртибен беләләр, телефон белән дә, социаль челтәрләрдә дә эш итә беләләр. Яки барыбер алар җинаятьчеләрнең алдавына ышаналар һәм корбан булып калалар. Җинаятьчеләрнең инде максаты булып тора, ничек тә булса, үзләренең корбаннарын алдау, үзләренә ышандыру һәм үзләренең алдау нәтиҗәсендә аларның персональ данныйларын алу һәм акчаларын үзләштерү. Алар моның өчен инде әйтеп киткәнчә телефон һәм интернетны кулланалар. Корбан булган кешеләр инде отделга допроска килгән очракта алардан без инде сорыйбыз. Сез профилактик чаралар турында ишеткәнегез бар идеме моңа хәтле дип инде. Күп кеше инде әйе, мин андый профилактик чараларны ишеткәнем бар, укыганым бар, ничек эшләмәскә кирәк икәнен, мошенникларның ничек үзләрен тотышлары турында укыганым, ишеткәнем бар иде, ләкин миңа карата андый җинаять булыр дип уйламаган идем диләр инде. Һәм алар инде әйтеп китәләр, мошенникларның бик тиз сөйләшүен, ышандырырлык итеп сөйләшүләрен, шуңа күрә югалып калдык, сразу гына шундук кына аңлый алмадык, безгә карата җинаять кылынганын диләр. Әйтеп китәргә кирәк, җинаятьчеләр инде алар яхшы психологлар, аларның ятланылган, әзерләп куелган текстлары бар, шалтыратканда нәрсә дип әйтергә кирәк икәнен. Алар инде бер үзләре генә эшләмиләр, группа белән эшлиләр, бер-берсенә телефонны бирәләр, ничек тә булса корбаннарын ышандырырга тырышалар. Алар сөйләшкәндә задний фонда дип әйтәсе килә инде, банкта үзләрен банкта утырган кебек хис иттерер өчен банктагы төрле аудио язмалар куялар. Мәсәлән, инде банкта талоннар биргәч, аппарат әйтә бит инде, менә талон номер такой-то вызывает к окну такой-то дип. Менә шундый запислар куялар. Һәм телефоннан сөйләшкәндә инде менә банкның горячей линиясына шалтыратсаң, алар бит инде ожидающий музыка куялар, әйме? Пожалуйста, подождите 1 минуту дип музыка куялар. Мошенниклар да менә шушындый музыкаларны кулланалар. Булар инде барысы да корбаннарын ышандырыр өчен эшләнелә. Шулай ук җинаятьчеләр сөйләшкәндә бик авыр банковский терминнарны кулланалар. Кешеләр аңлап калмасын өчен, хәтта даже булмаган терминнарны да кулланалар үзләре уйлап табып. Барысы да инде кеше вакытында аны алдаганын аңлап калмасын өчен эшләнелә. Шулай ук мошенниклар күп төрле ысуллар уйлап табалар инде бүгенге көндә бу җинаятларны эшләр өчен, кешеләрне алдау өчен. Бүгенге
сөйлемде берничә ысулны карап үтербез. Бу иң основной дип әйтергә кирәк инде әлбәттә, җинаятьчеләрне шалтыратып үзләренең банк куркынычсыз хезмәткәрләре, ягъни сотрудники службы безопасности дип үзләрен таныштырулары. Интернетта инде бихисап запислар бар, мошенниклар белән корбаннар сөйләшкән турында. Бу записларны инде урнаштыралар кешеләр. Мошенниклар аларга шалтыраткач, алар аның мошенник икәнен аңлап, яздырып алалар һәм интернетка урнаштыралар. Мин менә рекомендовать итәр идем инде, иренчә интернеттан алып, разговор с мошенников дип җыеп, берничә шундый сөйләмнәрне тыңлап үтсәгез, үзегез белеп торыр идегез, ничек шалтыраталар, ни рәвештә разговор алып барылар. Үзегезне азактан шундый шалтырау булганда саклап калыр өчен. Җинаятьчеләр инде шалтыратып, иң беренче хәбәр итәләр. Сезнең счетыгыз шундый банкта бар. Сезнең счеттан мошенниклар акча урларга телиләр. Күп очракларда инде алар исем фамилия белән әйтәләр. Менә шундый кешегә сезнең счеттан акча күчерергә телиләр. Сез бу операцияны үзегез ясадыгызмы дип әйтәләр. Корбан буласы кеше инде юк, мин анда операция ясамадым, әле картага тигәнем юк дип җавап бирә. Шуннарысын инде алар сорыйлар. Сезнең азакы карта белән кулланганыгыз, кайчан кулланган идегез, инде азакы транзакция үткәргән идегез дип сорыйлар. Корбан кеше инде җавап бирә. Мәсәлән, инде кичә магазинда кулланган идем, яки инде менә кичә минем пенсия килгән иде. Шуннан инде җинаятьче сорый. Сезнең картагызда примерно ничә сум акча бар дип сорый. Бу бит инде аңа акча урларга бармы икән картада икәнен белер өчен кирәк. Корбан буласы кеше әйтә инде примерно сумманы. Җинаятьче инде җавап бирә. Юк ди, сезнең картагызда ул хәтлем акча юк, әзәйгән дип әйтә инде. Калган акчаны да урлап бетермәсеннәр өчен сезгә бу акчаларны депозитный яки инде запасный счетка күчерергә кирәк дип рекомендация итәләр инде. Һәм инде в дальнейшем нинди номер счета яки абонент номерларын үзләре диктовать итәләр. Һәм үзенең акчасы, картада яткан акчасы өчен борчылган кеше инде бу акчаларны җинаятьче әйткән счетларга күчерә. Бу очракта шулай ук җинаятьче карта номерын, картаның артында булган 3 цифрны, картаның срок действиясын сорыйлар. Бу данныйларны инде кешеләргә белергә кирәк. Бер кайчанда беркемгә дә хәбәр итмәскә кирәк. Сообщение буенча барыбыз да беләбез бит инде онлайн покупкалар ясаганда карта белән кулланыр өчен телефонга сообщениелар килә инде. Телефон банк счетына, картасына бәйләнгән очракта. Бу сообщениелар, әгәрдә бу сообщениедагы кодлар, алар подтверждение операции булып торалар бит инде акча күчерер өчен. Бу кодларны җинаятьчегә әйткәч, алар ул кодны кертеп, акчаны дальше күчерергә возможность булдыралар. Шулай итеп, җинаятьчеләр шалтыраткач, сезнең картагыз заблокирован, аны ачыр өчен дип данныйларны сорап алалар. Шулай ук, мәсәлән, азакы очрак булды. Сбербанк картасы булган кешегә шалтыраталар, һәм сез ул Сбербанк картасы белән күптәннән кулланасыз. Шуның өчен сезгә банк бонуслар бирә. 8000 акча күчерергә кирәк дип картасының номерларын сорап алалар. Шулай ук безнең районда теркәлде. Шалтыраталар да, сезнең исемгә шундый кеше кредит оформитәсе килгән, шундый заявление җибәрелгән сезнең исемнән банкка кредит алыр өчен. Сез бу кредитны алырга заявление җибәргән идегезме дип сорыйлар. Корбан баласы кеше инде юк дип җавап бирә. Һәм шуннан мошенниклар әйтәләр инде. Бу заявканы отменять итер өчен сезгә онлайн, Сбербанк онлайнга кирип, шундый операциялар ясарга кирәк дип диктовать итеп торалар инде. Нәтиҗәдә 35 яшьлек хатын-кыз үзе заявка җибәрә банкка. Банк одобрить итә бу кредитны һәм инде соңыннан кредит биргән акчаларны барысы да җинаятьчеләр үзләштерә. Бу шарта әйтәсе килә инде, онлайн кредит алу ничек кенә удобный булмаса да, банкка барып йөрүсе дә юк. Әйтәсе килә инде, андый очракта зур сумма бит инде 250 мең. Банкка барып заявка бирсәгез кулайрак булыр иде һәм акчаларыгыз сакланып калыр иде.